тапшыруга килгән алдагы кытлау хатын укып китәм. Бүген зур Чиркли авылында яшәүче безнең иң кадерле, иң яраткан кешебез, газиз тормыш иптәшем, сөекле әтиебез, кадерле бабабыз Сулейманов Наил Әкрам улы матур юбилейын каршылый. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән аны ихластан хатыны Рәшидә, кызы Әлфия, улы Рөстәм, кияве Рифкат, оныклары Алия белән Алихан кытлылар. Яратканыбыз безнең. Бүген матур көнеңдә рөхсәт ит сине кытлап, бәхет теләргә. Сөекле ирем, синең кайсы яктан гына алмыйм, һәр вакыт гел мактап кына сөйли алам. Син авылда туып үскәнгә бик ишшән, кулларыңнан гөлләр коела торган ират. Мин синең яныңда үз-үземне бәхетле итеп хис итәм. Ә бу исә һәр хатын-кызның матур хыялы. Бәйрәмеңдә ярату сүзләремне дә ишет. Узак еллар торгач, гаиләдә мәхәббәт, хөрмәткә күчәдиләр. Без байтак еллар яшәсәк тә, мин һаман сиңа гашыйк булып яшим. Кадерлем, рөхсәт ит юбилейың белән кытлап, иң мөһиме нык исәнлек теләргә. Исәнлегең булса, барысы да булыр Алла бирсә. Бәхетең мул булсын. Бел, сине һәр вакытта яратып, хөрмәт иткән кешеләрең без ул. Юбилейың белән әти, сәламәт булып яшә. Әниебез белән һәр чак булыгыз сез янәшә. Бәла-каза, кайгы-хәсрәт сезне әйләнеп үтсен. Киләчәктә тыныч, матур, бәхетле картлык көтсен. Акыллы киңәшең тыңлап, тормыш юлын үтәбез. Синең яннан яшәү өчен без көч алып китәбез. Әтиебез, барысы өчен бездән сиңа зур рәхмәт. Синең канатың астында яшәүләре бик рәхәт. Кадерле әткәебез, без сине нык сагынабыз. Оныкларың да сиңа гел барырга ахталып торалар. Шул кадәр бабаларын яраталар алар. Рәхмәт сиңа, сәламәтлегеңне кызганмыйча, безнең өчен кайгыртып, мал табып, бала чакта матур яшәткәнең өчен. Үсеп җиткәч, һаман безнең хакта кайгыртып яшәгәнең өчен. Кылган изгелекләреңне меңләтә кайтарырбыз, газизыбыз Алла теләсә. Әтиебез, әзрак тынып ал да, утыр әле килеп яннарга. Бүген керсен олы шатлык белән тынычлыгы синең җаннарга. Хөрмәтле Наил Әкрамович, чын күңелдән бар теләкләргә дә кушылабыз һәм балаларыгыз сайлаган матур җырны бүләккә ирештерәбез. Бәхетле булыгыз, юбилейыгыз котлы булсын. Якларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Күршергә насыйп булсын. Сары бик матур төсләре, әтиәне хисләре, яшел төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиәне каршы ала,
матур капка төбүндө көңүллөр без сүйөнө алар исәнлегенә әтиемнең капкалары гел шулай ачык dursun әле тагын узак еллар күршергә насыйп булсын әтиемнең капкалары гел шулай ачык dursun әле тагын узак еллар күршергә